Шушы көннәрдә балыкчылар көне уңайыннан Әтнә районында инде традициягә әверелгән балыкчылар бәйрәме булып узды. Тулырак Фәннур Хәсәнов видеоязмасында. Иртән кояш чыкканда да, кичен кояш батканда да, бүтән кеше рәхәтләнеп яллар итеп ятканда да, су буенда балыкчы, кармак сала балыкчы. Бәйге иртәнге 5-тә башланды. Конкурста катнашу өчен теркәлү узарга һәм гариза язарга гына кирәк. Безнең бу бәйрәм балыкчылар көне безнең Әтнә районында озак еллар элек бара иде. Ләкин кызганычка каршы ниндидер сәбәпләр аркасында туктатылып торды, ләкин һәрбер авыл җирлекләре үзләре үткәрә иде. Менә безнең Мәңгәрдә бик матур балыкчылар көне уза иде, башка авылларда да быел Дусым дигән авылыбызда узып китте. Районыбыз үзәгендә әйдәгез әле яңадан шушы матур бәйрәмне торгызыйк дип, менә без уйлаштык та үзебезнең инде мәдәният хезмәткәрләре белән үзебезнең Күңгәр авылының Атау дигән платинасында үткәрергә булдык. Моның инде әлбәттә төп сәбәбе гаилә белән, халык белән табигатьтә рухи азык алып ял итү. Моның безнең җиңүчеләрне дә билгеләү түгел, ул күңелле булсын өчен, кызык булсын өчен һәм бергә менә шулай шаугыр килеп, бергә ял итү иде. Төп сәбәбе дип әйтәсем килә. Әтнә мәдәният йорты башлангычы белән уздырылучы әлеге бәйрәм гаилә елы кысаларында оештырыла. Аның максаты гаиләләр белән табигать кочагында бергәләп ял итү, гаилә кыйммәтләрен саклауда табигатьнең ролен аңлату. Сәгать менә безнең иртәнге 5-тә шул заявкалар буенча без аларны билгеләдек, һәрбер килгән балыкчыбызны, һәм алар Аллага шөкер, бүген менә быел инде әлегә 35 булса да, бу безнең өчен инде бик зур куаныч дип әйтәсем килә. Алла бирсә, икенче елларга тагын да күбәерләр. Менә шул заявкалар нигезендә безнең балык тотучыларыбыз килде. Иң куандырганы гаилә белән менә 5 гаиләбез катнашты. 7 яшьтән безнең инде 67 яшьлек өлкән булды инде. 7 яшь һәм 67 яшь. Беренче карашка балык тотуның әллә ни хикмәте юк та сыман. Кармагыңны суга ташла да сабыр гына кабуын көтәсең. Ләкин оста балыкчылар белә, теләсә кемгә эләкми балык. Сире нидә икән соң? Балыктарга чуалыйлар, ипер белән кармаклар диеп куябыз. Балык чуалы тирестән диябыз да чуалыйны. Bunlar internet saat җидә китәбез иртә балыкка. Кәрәстәр тотабыз. Мондай дәү кәрәстәр. Кирә малай белән хамадар шуны беләтер ми балыкка. Ансыз балык кирмәй, армрат сәм кирә балык. 2 кило ярымлы чуртан тоттым үз гомеремдә. Ул күпме була? Якын. Менә шуның хәле. Чуртан. Кәрәстәр тоттык менә шуның хәле. Гаиләбез белән тартабыз балыктарга. Бик яратабыз балыктарга. Инде мин укыганнан бирле балык тотам. 65 яшь тулайны хәзер. Мәхәббәттер инде, ройдер, румак күреккән инде, балык тотарга. Бик күңелле бит балык тоту. Бәйгедә катнашучылар һәрберсе үз бүләген алды. Иң яшь һәм иң өлкән балыкчылар билгеләнде. Иң зур балык һәм иң кечкенәсе. Исәбе буенча кем күп балык кармаклаган. Шулай ук гаиләләре белән балык тотарга яратучыларга да бүләкләр тапшырылды. Ул балык тоту, беләсезме нәрсә дип әйтим? Аны аңлатып бетереп булмый. Анда хисләрне. Аны теге ул зурма ул, кичкенәме ул. Аның шиертүе, аны суда татып чыгаруы, ул мизгилне аңлатып булмый аны. Бик менә рәхәт мизгилләр аны балык. Без менә ул үзеңне син тынычландыра. Бөтен мәшәкатеңне онтасың, бөтен борчуларыңны, бөтен кая хәлләреңне онтып, шуңа карап торасың. Шул хәдәр рәхәтләй бирү. Мин теге зур балык тотарга да хыяламыйм. Миңа главный менә шиертү. Дәүләгә мәнен кичкенәселәгәмә, главный шиертү, аны тартып алу. Дүртләрдә килгән иде инде таныткач. Окын тарт чыгардым. Шул сәгать 5 тирәсендә чуалыга эләкте. 265 грамм булды ул окын. Һәм шул сине җиңүгә китердеме? Җиңүгә китерде. Мин әти балык тота инде. Шул кичкенәдән өйрәтте инде балык тотарга. Инде беренче урыннарны алырга дип дуалар укыдым. Конкурс җырлы биюле ял итү чарасы да булды. Балык шулпасыннан авыз итү, балыкчылар турында кызык мәзәк хәлләр турында сөйләшүләр, кыймак белән чәй эчүдә каралган иде. Фәннур Хәсәнов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.